Республика клиник хостаханасының қызыл зонасына күнде іш езлеп кіші уза. Сөз табиплар шәфқат туташлары турында. Ел ярым ішінде күнігіп үлгірген формаларын үз ара зеленка деп ерте алар. Дәрісіңін әйткенде бұл киімлеріні кию бек ауыр, енді табиплар бір сменағағына да бұл киімлерден 4-6 сағат ерей. Дәрісіңін әйткенде инде сұлышым қысыла башлады. Біз мұнда 2 сағат болашақ біз нәтижелерін де көрерсіз. Палаталарға көбісі реанимациядан соң көшен кислородлы битлік кимише ятушылар сирек. Аурушылар госпитальда ким дегенде 2 атна уздыра. Табиплар тәулік әйләнәсі олар білен. Күн сайын РКБның ковид госпиталына 100-120 кіші мөрәҗәгать итәди табиплар. Шуларның якынча 40-ы хостаханәдә дәваланырга кала. Такое состояние, когда не пожелаешь ни врагу, никому. Надежда терелеп килә. Эш атнайлык аңа ковид диагнозы куялар. Үпкәсе 60%-ка зарарланган була. Иң авыр 2 көнен куркыныч теш кебек искә төшерә. Очень плохо было, то есть не хватало воздуха. Хәлем бик начар иде, һава җитмәде. Үземнең дә хроник авыруларым җитәрлек. Астма, гипертония, әле дә ярый табиплар булды. Бу авыруны бергә җиңдек. Надеждага 57 яшь, әле 1 ел элек госпитальгә нигездә аның кебек яшьтәгеләр эләгә иде. Бүген авыручылар арасында яшьләр күп. Они поступают достаточно тяжелые. Күбесе безгә авыр хәлдә эләгә. Яшьләр дә күп. 20, 30, 40, 50 яшьлек авыручылар арта. Аларның хәлләре бик авыр була. Ширдә үзгәрде, тиз тарала, тиз зарарлый. Авырулар шул кадәр көчсезләнәләр, табиплар аларны кошыктан ошата, яңадан йөрергә өйрәтә. Күбесе прививка ясатмаган ди медицина хезмәткәрләре. Основная масса это не вакцинированные пациенты. Кызганычка каршы монда дәваланучыларның күбесе прививка ясатмаган. Бу безне нык борчый. В провизорной реанимации находятся Провизор реанимациясында 5 кеше ята, ул 7 кешегә исәпләнгән. Коронавирус диагнозы расланган 16 кеше реанимациядә дәвалана. Табиплар пандемиягә кагылышлы сорауларны шитләтеп узарга тырыша. Фаразлар бирми. Алар ял турында да оныткан, гаиләләрендә дә бу эш темпына күнеккәннәр. Вирус яшьләрне аяктан йыга, авыру узмый газаплый, тернәкләнү дә озакка сузыла. Бердән-бер саклану чарасы итеп табиплар вакцинаны атый. Біз сізге нәтижесін көрсетеміз деген едік. Күзлекні саламыз. Дәрісіңін әйткенде елысығына келе. РКБдан чыгып барганда ковидны җиңә алмаганнарның туганнарын күрергә туры килде. Аларның саны әлегә кимеми. Алия Хәйретдинова, Ленар Хуҗа Әхмәтов, Яңа Гасыр каналы.